Исәнмесез, сез ТМТВ телеканалында сөйләшергә кирәк тапшыруын карыйсыз. Минем исемем Лилия Кадырова. Ә бүген бездә кунакта Татарстанның ат казанган артисты Айгөл Бариева булыр. Айгөл, исәнмесез? Исәнмесез. Бик шат мин бүген сездән интервью алырга. Беләсезме ни өчен? Бу чәчәк бәйләмен сезгә бүләк итүдән башлысы килә. Чөнки моннан нәкъ менә 17 ел элек артистлар белән аралаша башлагач, зур интервьюлар ясый башлагач, алган иң беренче интервьюм ул сездән иде. Хәтерлисез микән сез аны, юкмы икән? Мин үзем хәтерләмим, ләкин инде менә син сөйли башлагач, ничектер искә Ирек мәйданы газетасы иде. Мин бик шатмын, менә шулай җиңел булуына. Шулай булган киттем бит шул менә өлкәгә. Шулай булган күрәсең. Ничек сезнең хәлләрегез дип сорыйсы килә инде барлык редакциябыз, телеканал исеменнән кайгызны уртаклашасыбыз килә. Сезнең шундый зур югалтуыгызны күреп, безнең дә йөрәкләр әрнеде инде сезгә аеруча да авыр булгандыр. Ничек яшәргә өйрәнәсез, ничек хәлләрегез? Хәлләр безнең Аллаһка шөкер. Беренчедән рәхмәт, шушындый матур чәчәк бәйләм өчен. Рәхмәт, менә шулай минем белән бергә булуыгыз өчен, чөнки мин аны тоям. Һәм инде шушы халкыбызның менә минем белән бергә булуы бик нык булышты, әлбәттә. Ләкин үземне теге бер дә җәләтәсем дә килми, теге ниндидер мин гомумән ничектер үземне шундый уңайсызлана башлыйм, кайчан миннән менә сорый башлыйлар, кайчан шул мәсьәлә буенча сөйләшә башлыйлар, чөнки беләсезме, менә ул әйбер һәрбер кешегә бирелә. Иртәме соңмы без шул сынаулар аша үтәчәкбез. Кемгәдер иртә бирелә, кемгәдер инде соңрак. Ләкин тормыш дәвам итә, һәм инде бары тик менә без аны кабул итәргә тиеш Аллаһ Тәгаләнең, димәк, шулай кирәк. Чөнки әлбәттә бу бик авыр сынау, бу бик авыр кайгы. Һәм ул икеләтә авыр, кайчан син аны көтмисең. Гомумән үлемне бер кайчан көтмисең, ләкин инде кеше мәсәлән авырса, инде син ничектер мораль яктан үзеңне әзерлисең, менә ул барыбер инде иртәме соңмы китәчәк дип, барыбер инде менә шулай әзерлисең. Кайчан сәламәт кеше бүген генә әле синең белән көн дәвамында бергә булган, бергә йөргән, көлешкән, кино караган, кибетләрдә йөргән кеше кинәт 15 минутта китеп барган, бөтенләйгә китеп барган кеше, әлбәттә бу үлемне, бу шок, бу үзенә күрә менә шундый, ул беләсезме, аны бер нәрсә белән дә чагыштырып булмый. Һәм менә миннән хәзер бик күп кеше сорый, ничек яшисең, ничек бу кайгыны кичердең? Һәм читтән бәлки күренәдер, мин бик җиңел кичергәнмендер, теге көлеп йөрим, былай бәлки шулайдыр күренәдер. Ләкин беләсезме, менә мин хәзер мине бик күп хатын-кызлар танырлар, бәлки мин сөйләгәндә, чөнки менә шушы сынаулар аша үткән хатын-кызлар. Чөнки ул беләсезме, ничек менә, мәсәлән, син көн дәвамында син һәр вакыт аның турында уйлыйсың. Менә мәсәлән, мин бүген иртән тордым, ашарга пешергәндә син менә шул моментта ул арттан килер иде дип көтәсең һаман. Ул ничектер шундый уйлар килә. Мәсәлән, анда телевизор караганда, менә без шулай карап утырадыр инде.
ял көне җиткәч, менә без шушы моментта чыгып китәр идек җәяүләп йөрергә. Һәм ул менә шушындай моментларда искә төшә. Искә дә төшми, ул һәрвакыт синең белән, ләкин менә шушындай моментларда ул ничектер аеруча һәм менә шул сагыш, шул кайгы, ул менә шушындай моментлар аша. Ул теге менә сез ничек күз алдына китерәсез югалткан кешене, ул һәрвакыт кайгыга батып, имеш шулай теге менә булай дип йөрергә тиеш түгел. Әлбәттә юк. Тормыш дәвам итә. Син яшәргә тиеш. Син гомумән тормышны яратырга тиеш. Чөнки бу тормыш һәрберебезгә дә вакытлыча бирелгән. Һәм кайчан кем китәчәген без беребез дә белмәйбез. Беребез дә белмәйбез. Ой, минем белән бу хәл булмас дип тә әйтерлек тә түгел. Һәрберебезнең без һәрберебез Аллаһ Тәгалә кулында. Һәм шуңа күрә менә мин белмим, мәсәлән, күпме миңа калды яшәргә. Һәм мин менә шушы калган гомерне матур итеп яшәп калырга тиеш. Ул минем вазифам, Аллаһ Тәгаләдән бирелгән безгә ул һәрберебезнең вазифасы. Шуңа күрә инде минем балалар бар. Имә аларны аякка бастырасы. Алар икесе дә тормышка чыкмаган. Улыбыз бөтенләй укып бетермәгән дә. Кызыбыз, әлхәмдүлилләһ, Аллаһка шөкер, укып бетерде. Хәзер инде эшли. Ләкин шулай да әле тормышка чыкмаган. Шуңа күрә әле бик күп вазифалар минем өстендә. Әле теге утырып, ялкауланып утырырга, теге моңаеп утырырга вакыт юк. Шуңа күрә гомумән мин төшенкелеккә бирешергә андый кеше түгел. Мин менә әти үлгәч тә, әтием дә минем шулай кинәт китеп барды бит инде. Әнием дә минем кинәт китеп барды. Гомумән менә андый ситуацияларда мин инде бик күп үткән кеше. Мин бары тик берне генә телим, бала хәсрәтләрен күрергә язмасын. Менә шуны мин это иң авыр кайгы мин уйлыйм. Бала хәсрәтләрен күрергә язмасын. Балаларыбыз, аныкларыбыз, балаларыбыз, һәрбер бала үз әти-әнисеннән озаграк яшәсен инде. Менә мин шундый гына теләктә. Бүген сезнең балаларыгыз шул ук сезнең иҗат юлынан ерак китмәдеме? Улыгыз менә сезнең белән интервьюга әзерләнгәндә мин укып та беләм бит инде сез бик нык актриса буларак хыяллангансыз. Сезне әтиегез Мәскәүгә җибәрмәгән актрисага укырга кергәйме? Сез улыгызны инде тотып тормагансыз. Ул хәзер Мәскәүдә актерлыкка тотып тордым, ничек кенә тотып тормадым. Кичкенәдән үк мин балаларымны гомумән сәнгатьтән ерак тоттым. Кичкенәдән үк. Махсус. Хәтта мин аларны театрларга да алып бармадым. Чөнки теләмәдем. Мин теләмәдем аларның артист булуына, менә ничектер тормышка батлана, ничек әти. Генетикага каршы бармыйсыз? Генетикага каршы барып булмый икән. Шуннан да тагын бер тапкыр инандым шуңа. Чөнки кем, әле кыз белән әле барыбер дә ничектер ул музыкаль мәктәпкә йөреп карады, скрипкада да уйнап карады, биюгә дә биреп карадым. Ул әле барыбер дә ничек булса да сәнгатькә якын иде. Ә малайны мин, улымны мин гомумән сәнгатькә якын да китермәдем. 10нчы класста ул үзе әлбәттә, моны инде безнең мәктәп, ул укый торган мәктәп, 177нче мәктәптә, аларның анда театраль түгәрәк бар. И шунда инде укытучылары анда кертеп, менә шунда ачыла башлады аның талантлары. Һәм ул үзе Казанда тапты театраль бер студия, шунда язылды, йөри башлады, һәм йөри башлагач кына безгә әйтте. Әлбәттә, ул вакытта минем йөрәк жуйтты. Нәрсә кичергәнемне мин үзем генә беләм. Миңа шок булды. Мин әйтәм, ничек син? Мин бит сезгә кичкенәдән үк тукыдым. Артистка булмаска, шул юлдан гына китмәскә. Ничек син шулай? Миңа шок булды. Чөнки кем Камилнәр инде мин вообще көтмәгән идем. Һәм инде менә ул шулай итеп 10нчы, 11нче классны шулай йөрде, шул түгәрәкләргә инде мәктәптә дә уйнады бик күп кенә шундый спектакльләрдә. Һәм әкренләп шул сферага тартыла башлады. Һәм 3 ел рәттән Мәскәүдә ГИТИСка керде. 3 ел рәттән. То есть ул сразу кермәде. Һәм инде менә теләге шуның хәтле көчле булган, күрәсең. Һәм 3нче елны инде насыйп булды. Аллага шөкер, бүгенге көндә 3нче курсны менә бетерә. Бик шый аңа укуганда. Ул анда менә, беләсезме, аларның укулары бик авыр.
Мен менә үзем элек мин ишетеп беләдем геетисны теге менә бик көчле укыту дип. Ләкин барыбер аңламыйдым. Нәрсә булырга мөмкин анда шуның хәтле инде. Ләкин хәзер үз күзләрем белән күреп, менә ишетеп кенә түгел, күреп. Чөнки безгә бөтен әйберне күрсәтәләр. Аларның онлайн менә бөтен спектакльләрне без күрәбез. Барып караганда бар име. Шуңа күрә чынлап та уку улары бик көчле. Иртәдән китәләр, төнлә 12дә кайталар. Но бөтен яклап инде аларны әзерлиләр шул артистлар тормышына. Ә кызым маңа килгәндә, ул КАИны бетерсә дә, самолетостроение, инженер самолетостроение буенча аның ул шулай ук үз теләге белән барды институтка, бер кеше аны ул шунда барам дигәч, без дә шаккаткан идек, ничек инде хатын-кыз башы белән шундый самолетостроение, инженер, бик авыр бит инде бу һөнәр. Физика, математика көчле булырга тиеш бит инде. Ләкин инде менә ул безнең алтын медаль белән мәктәпне бетерде. Хәзер инде институтны кызыл диплом белән 5 ел ярым укып бетереп, шул һөнәр буенча эшли башлагач, ул барыбер иҗатка тартыла башлады. Менә генетика шуның хәтле көчле, ул шулай ук. Ул хәзер үзен модель формасында, модель буларак үзен сыный, бик күп кенә уже аны чакыралар. Төрле ниләргә, ул төшәргә ярата. Камерадан бөтенләй курыкмый, һәм шулай ук иҗатка тартыла. Менә иҗатка менә төшәргә шулай ук, мәсәлән, киноларда, клипларда, нәрсәң гомумән нәрсә белән иҗат белән бәйле эшләр шуяңа. Һәм инде киләчәктә барыбер белмим нәрсә булыр, но менә мин шуны гына аңладым, Лилия, һәрбер кеше нинди һөнәр алуына карамастан барыбер иҗатка тартыла. Ул иҗат кешеләренә генә кагылмый. Мәсәлән, менә син заводта эшләүче кешеләрне. Алар барыбер иҗатка тартылалар. Я алар җырлыйлар ия кайткач, баянын алып тарта, я анда гитараны алып, я алар шигәләр, я алар рәсем ясыйлар. Алар барыбер тартылалар иҗатка, һәрбер кеше. Чөнки мин беләм, күңел матурлыкны күргән кеше, битараф кешеләр дә бик күп. Чөнки иҗат ул бит менә җан белән бәйле. Ә һәрбер кешедә җан бар. Җансыз кеше юк. Шуңа күрә бит менә любой кеше, һәрбер кеше нинди һөнәрдә эшләсә дә, ул барыбер иҗатка тартыла. Менә сез үзегез дә артист баласы, әйдәп торган Камал театрында әйдәп баручы артист булып эшләгән әтиегез. Үзегез җырлыйсыз. Ни өчен шулай кырт кисеп сәнгатьтән читләштерергә, ераграк тотарга тырыштыгыз? Сез үзегезне бәхетсез артист дип саныйсызмы? Я булмаса, әтиегезне ни өчен? Гадәттә менә ничектер нәрсәдер килеп чыкмаса кешеләр шулай уйлый. Ә сезнең очракта бит әтиегезне һаман искә алалар, зурлыйлар. Сезнең үзегезнең сольный концертларыгыз бар, җырларыгыз матур чыгып тора. Ниндидер алай бәйләнерлек урыны юкта кебек алай. Читтә торлык. Беләсезме, ул бит менә мин әйтим инде, һәрбер чорда уйлыйсың инде. Менә безнең чорда шулай булмаган. Хәзер икенче төрле, шулай дип уйлыйсың бит инде, һәрбер менә безнең дәваниләр шулай сөйләп утырды бит инде, без хәзер шулар рәтенә кереп барабыз, әкренләп без дә шулай хәзер сөйли башлыйбыз. Менә безнең заманнарда шулай булды дип инде. Шуңа күрә мин дә шулай уйлыйм, безнең заманда артист булырга ничектер җиңелрәк булгандыр дип уйлыйм мин. Чөнки ни өчен дисәгез, без алай күп түгел идек, беренчедән. Икенчедән, бөтен нәрсә акчага бәйләнешкә түгел иде. Өченчедән, ничектер барыбер беләсезме, артистларга күбрәк хөрмәт иде, артистларны күбрәк ничектер олылау иде. Хәзер дөньялар үзгәрде. Бәлки артист үзен шулай куя белгәндер. Юк, хәзер дөньялар үзгәрде. Бу артистларга гына кагылмый. Бу бөтен өлкәләргә дә кагыла. Чөнки мин күзәтеп торам. Хәзер менә кайсы һөнәрнең генә алма, аңа ихтирам юк кебек. Шул ук врачларны алыйк. Бар шундай бер. Шул ук төзүчеләрне алыйк. Шул ук юристларны алыйк. Кая карама? Чөнки, ни өчен? Чөнки хәзер бөтен нәрсәне сатып алып була. Бик күп очракта,
Дипломны сатып алып була. Кыйммәте калмады. Институтка керү сатып алып була һәм башкасы. Беләсең, менә шуның кыйммәте калмады. Шуның дәрәҗәсе калмады. Бу артистларга гына кагылмый. Бу гомумән бу безнең 21 гасырның мин әйтер идем инде бик зур шире. Име? Һәм әлбәттә һәрбер шир шикелле ул бетәчәк. Иртәмесен ул барбер бетәчәк. Без әкренләп аңлый башладык, име? Без әкренләп кайта башладык. Элеккеге кыйммәтлекләргә кайта башладык. Менә ул сизелә. Менә хәзер ул сизелә башлады. Менә шушы ковидлар үткәннән соң сизелә башлады ул, име? Кешеләр барыбер менә тартылалар аралашуга. Барыбер менә бу онлайн дигән шир ул китеп бара. Кешеләр барыбер тормышта очрашып, менә җанлы шундай аралашу кирәк. Кешеләр барыбер шуңа тартыла. Мин уйлыйм, иртәмесен име барыбер менә шул ук менә киноларда, име менә хәзер карыйсың, барыбер кешеләргә менә шул кирәк менә. Шын хисләр, җылылык, уже элекеге кебек әнә теге компьютерный киноларны караучы юк хәзер. Бар иде бер ара теге шашканнар иде кара. Ул хәзер аның белән кызыктырып булмый кешене. Мин уйлыйм, барсы да үз урынына кайтачак. Иртәмесен мәйме, һәм инде менә хәтта матурлыкны алсак, менә имем бер ара бөтен кеше хатын-кызлар шашкан иде бит инде. Анда иренне ясау, тагына ясау, моны ясау, инде бөтен кызлар бер биткә әйләнә башлады. Хәзер нәрсәгә кире кайтабыз? Хәзер табигый матурлыкка кире кайттык. Уже кайттык. Кемдер аны бәлки аңламыйдыр, ләкин уже кайттык. Уже менә тере табигый, менә шундый табигый матурлык ул хәзер менә бәяләнә башлады киресенчә. Шул ук мәсәлән соцсетьләрдә син куясың шундый тәти матур вещь обработанный фото, ул бармый хәзер. Кирәк табигый фото, табигый видеолар. Менә алалар популярлык, алар чын кеше шана. Беләсезме? Менә шуңа күрә бар да кабатлана. Менә шундый уйлар белән ярар җибәрмәгәнсез, ләкин хәзер инде балалар һәрберсе әкрен тартыла. Сез әни буларак менә ничек кабул иттегез бу тартылуны? Ну, борчылдым инде әни буларак, чөнки әниләр алар. Әтиләре ничек кабул итте? Әниләр бит инде әниләр алар һәр вакыт без уйлауча, без яхшылык телибез балалар. Без бит инде үз күзлектән карыйбыз. Безгә менә шулай, безгә булай булса яхшырак булыр кебек, име. Әлбәттә инде бала бит инде укый озак, име шул максатка килә, икеннәдән бер көнне әйтә, юк, теләмим моның белән. Мәсәлән, шулай Камилнең дә үзгәрешләр булырга мөмкин, име, ул бер көннәрдән бер көнне әйтергә мөмкин, юк, мин белән теләмим шөгыльләнергә, икенче юл белән китәргә мөмкин. Әлбәттә син борчыласың, чөнки әти-әни буларак һәр вакыт һәрбер әти-әни баласына бәхет тели. Ләкин тагы бер кат әйтәм, это наша проблема. Бу безнең проблема, име, теге борчылу. Без аны ничек булса да үтәргә тиеш. Әлбәттә без балаларга әз генә булса да ниндидер киңәшләр бирергә тиеш. Ләкин кысылырга тиеш түгел. Шит ничек? Шит илдә бит инде 18 яшь тула балага, име, аны мөстәкыйлькка чыгаралар. Хәтта ул әти-әнисе белән яшәми дә. Бездә дә инде хәзер андый алымнар алына башлады инде, име, ләкин барыбер дә без инде татар әти-әниләре алар бигрәк тә инде. Улыгайганчы без инде балалар өчен өф итеп торабыз. Без инде шулай бит инде. Башыңа килдеңме, моны ашадыңмы, тегелей булый дип ничектер без инде менә ул инде безнең каныбызга сеңгән, безнең дә әниләр дә шундый иде, әниләр дә шундый иде. Ләкин инде мин үз өстемдә эшлим. Барыбер дә теге юк, туктай гел. Аларга бит инде уже всё, алар бит инде, уже тормышка всё мустакил чыккан балалар. Барыбер дә аларның үзләренең ниндидер карашлары бар. Һәм әлбәттә мин, мәсәлән, аларның миннән, бездән, Линардан, миннән бәхетлерәк булсын дип телибез. Мин бит аларны теләмим, минем кебек тормышны яшәп булсын. Әлбәттә миннән тагы да бәхетлерәк, яхшырак булсын дип шундый өметтә, шуңа күрә инде мин уйлыйм, алар үзләре акыллы, төпле һәм бик теге дөрес юлны сайларлар һәм шулай барырлар дип
Өметләнәсем килә. Амин, шулай булсын. Амин шулай булсын әйе. Һәм менә бу җибәрергә кирәк, үзләре белерләр дигән уй кайсы этапта килә? Бәлки менә хәзер сезнең кебек сездә үткән бит инде ул елны, сезнең әтиәниләр үткән, башка әтиәниләр үтә. Хәзер менә чыгарылыш кичәләре якынлаша, мәктәптән китә балалар. Шулай әтиәнинең инде бер дулкынланган мәле, борчылган мәле, аеруча да борчылган мәле. Һәр вакыт әтиәни борчыла инде бала өчен. Ничек уйлыйсыз? Ой, Лилия, аның ниләре юк, аның ниндидер Кагыйдәсе юк. Кагыйдәсе юк, һәрбер кеше үзенчә дип уйлыйм. Һәрбер кешенең үзенчә кемдер, менә мәсәлән, шул ук балаларны алыйк, име? Кемдер 10 яшьтә уже мустакил. Менә карап торасың, ул уже мустакил, аңа бер кеше кирәкми, име? Ә кемдер әле 30 яшьтә дә мустакил түгел. Аңа һаман да ясап бир, китер, тегесе, бусы, име? Шуңа күрә ул һәрбер җирдә үз кагыйдәсе, ләкин инде biz әтиәниләр итәрәк аны аңласак, менә син әйткән әйберне, что бала мустакил булырга тиеш. Безнең өчен, үзебез өчен дә әйбәтрәк булыр, балалар өчен дә әйбәтрәк булыр. Чем раньше мы это поймем, тем лучше дип әйтәсем килә, әйеме? Минем үземнең менә мәсәлән балачакта әти-әни миңа бик күп мустакиллек бирделәр. Мин алар өчен, менә шуның өчен мин аларга бик рәхмәтлемен. Һәм менә шушы әйбергә иретү бәлки миңа булышкандыр да, кайчан мин аларсыз кинәт калдым. Чөнки мин әтисез 19 яшымда калдым. Әни инде 4 елдан соң, миңа 23 яшь иде. Менә минем кызым шул яшемдә, Шуңа күрә барыбер дә баланы иретергә кирәк мустакиллеккә иртәрәк. Ул синең канат астында булырга тиеш түгел. Һәм инде аңлатырга кирәк. Любой моментта үзгәрергә мөмкин, бөтен әйбер үзгәрергә мөмкин. Һәм бала әти-әнисез, мин әйтмим, югалту турында. Бәлки алар ял итәргә китәрләр, или там күченеп китәрләр. Син бер үзең генә калырсың. Именно андый ситуациядә, чтобы бала югалып калмасын өчен, ул инде кичкенәдән мустакиллеккә өйрәнергә тиеш. Менә ниндидер сүзләр әйтәсез, әни буларак һәрберсен үземнең күңел дәфтәренә язып барам. Менә сез хәзер балаларыгыз үсте бит инде, ниндидер кияү киленнәр сорыйсызмы? Әллә инде Сорыйм әлбәттә инде. Әллә инде ничектер менә тормышны шулай җибәрдегезме? Ярар, нәрсә булса да яхшы булсын дисезме? Юк, сорыйм, яшерен батырын түгел, сорыйм. Киңәшләр бирәсезме? Сорыйм, алардан түгел, Аллаһ Тәгаләдән сорыйм. Көн-төн Аллаһ Тәгаләдән сорыйм, иманлы, парлы, тиң кешеләрне минем дәванием гел әйтәдер, тиң булсын. Бай да булмасын, матур да булмасын, анда ниндидер машиналы фатир, тиң кеше булырга тиеш. Беләсеңме? Менә һәрбер кешенең үзенең әйтәләр бит чиләгенә күрә капкачы. Чөнки бары тик тиң кеше белән син матур итеп тормышны иңне иңгә куеп, кулны кулга куеп, байлык та булыр, бөтен әйбер булыр тиң кешең белән. Менә шуңа күрә мин шундый кешеләрне бик тә телим инде, әлбәттә, әти буларак парлы булсыннар. Һәрбер кеше парлы булганда гына бәхетле. Парлы булу ул минем әнием дә әйтәдер, мин 22 августта тудым. 22 бит инде парлы. Һәм ул тоже һәр вакыт шулай әйтәдер, парлы бул кызым дип. Менә шуңа күрә мин балаларыма да бары тик парлы булуларын телим. Үз тиңнәрен табып, тормышка чыгып, иң мөһиме минем өчен, минем иң зур кыйммәт тормышта ул менә шул. Гаилә. Ул карьерада түгел, ул ниндидер анда байлык, акчалар да түгел. Ул алар бөтенесе була торган һәм китә торган һәм алышына торган әйберләр. Беләсеңме? Менә ул байлык бүген бар, иртәгә булмаска мөмкин. Әгәр дә синең белән шушы байлыкны кичерә алган һәм мәсәлән бар бит төрле моментлар, шул бай кеше иртәгә үк ярлы булырга мөмкин. Шул якын кешең менә шушы моментларны барыбер дә синең белән кала, синең белән үтә. Менә бу иң зур кыйммәт. Менә бу бит иң зур кыйммәтлек. Иң зур кыйммәт кешеләр.
Әйе, шуңа күрә мин менә балаларыма шуны телим. Ә калганын мин уйлыйм, кеше бөтенесен эшли ала. Бары тик кешедән тора. Алда ак шундый точка куясың да, шул ак точкага барасың барыбер. Алга. Сез үзегез белән дә бик нык гармониядә яшәгән кешедер кебек тоела миңа. Менә гаилә этабы булсын, ул хәзер менә үзегез белән булсын. Бу шулаймы? Менә сезнең тормышта бик күп менә шундый моментлар кебек читтән караганда. Юк, әлбәттә юк. Минем дә бар шундый чакларым, кайчан минем дә там, мәсәлән, уйлыйм, дөрес эшләдем микән, юк микән, анда психланган чакларым да бар, именно җылаган да, төрле чаклар була. Ләкин менә бер яхшы гадәтем бар, бер әйбердә мин зак не зацикливаюсь, булган беткән, җибәрдек, Аллага тапшырдык, дальше киттек. Менә шулай. Бу бик әйбәт сыйфат һәр вакыт бинә хәзер бит инде психологларның уку модага кирдиме. Алар да бит әйтәләр, индер этапны һәр вакыт үзеңне башка әйбергә күчереп алып чыгарга кирәк. Иң мөһиме алып чыгу, аннан соң ничек тә җайлана дип. Шул дөрес әйбер инде. Бәлки психологларны мин тыңламыйм, мин үземә психолог. Инде еллар дәвамында. Чөнки миңа менә Ленар киткәч тә бик күп кеше әйтте, психологка барырга кирәк. Юк. Мин андый нәрсәләрдән мин бары тик үземә психолог и аралашу. Менә беләсеңме, эш һәм аралашу. Үзеңә бикләнү кирәкми. Ярамый. Әгәр бикләнәсең икән, яннары соңына Коръән дигәндән, шулай ук хәзрәт белән сөйләштем, Ленар киткәч бик күп сораулар бирдем, шулай ук хәзрәткә, бик күп сорауларыма җавап бирде Рамил хәзрәт. Һәм ул әйтте менә шулай ук, менә безнең мөселманнарда кайгырга ярамый зак. Ни өчен? Чөнки син кайгырганда, син димәк Аллаһ Тәгаләнең менә шушы решениесе белән, бу бит инде Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы белән эшләнгән әйбер. Тормыш бирелә һәм алына бары тик Аллаһ Тәгаләдән. Мин әйтәм, шундый сорау бирдем. Менә бар бит инде, әйтәм, Рамил хәзрәт, бар шундый кешеләр менә мәсәлән анда, но бер инде польза китерми торган кешеләр, менә анда эчә торган, сугыша торган, вокзалда ята торган бомжлар, тегеләй булай бит инде бар шундый да кешеләр. Нишләп менә аларны Аллаһ Тәгалә алып китми? Мин инде ярсый шундый сорау бирдем. Ә менә яхшы кешеләрне япь-яшь килеш киткән кешеләр дә бар бит, Хәтта балалар да үләләр бит, китеп бара. Менә нишләп алып китә дип шундый сорау бирдем. Аллаһ Тәгалә дип алып китә кешеләрне, мәсәлән, ул шундый күп яхшылык эшләгән ди, и пока ул нәрсәдер тагын, мәсәлән, без бит белмибез, дальше яшәгәндә нәрсә ул эшләр. Бәлки ул шундый начарлык эшләр, чтобы теге яхшылыкны сызып атыр. И шуңа Аллаһ Тәгалә алып китә. Бу бер җавап. И икенче җавап. Син белмисең, кеше дальше яшәсә, аны нәрсә көтер иде. Бәлки Аллаһ Тәгаләне коткара. Син белмисең, шулай ук Ленар дальше яшәсә, ә бәлки ул ширләгән булыр иде, урын өстендә яткан булыр иде. Ә бәлки аны шул сугышка алган булырлар иде. Ә бәлки ул бөтенләй башка, Чөнки Аллаһ Тәгаләгә ул күбрәк белә, кайчан менә кешегә китәргә кирәк. Димәк, бу кеше бу тормышта үз кулыннан килгәнчә барысын да эшләде. Менә нәрсә аңа положено булды, тиешле, бу тормышта, ул аны эшләде. Балаларын үстерде, хатынын бәхетле итте, ийләр булдырды, әнисен карады, то есть эшендә эшләде, ир буларак. Менә ул Ленар, мәсәлән, Ленарга килгәндә, ул шын ир менә нинди булырга тиеш, ул бөтен вазифаларын үтте бу тормышта. Ир буларак та, ул буларак та, әти буларак та, ир заты буларак та, Һәм шуңа күрә менә күрәсең Аллаһ Тәгалә әйтте. Һәм бит Лилия уйлап карасың, ул бит шундый бәхетле үлем белән китеп барды. Кем генә теләми шулай китәргә? Без бөтенебез китәчәкбез. Ә кем генә теләми шулай китәргә? Мин бит әйтәм бит, мин 15кә якын үлемне күргән кеше, төрле үлемнәрне, урын өстендә айлар, еллар буе яткан кешеләрне күргән. Мин безнең якыннар бар иде шундый, ширләп, теге яман ширләр белән. И ул вакытта бит син бит Аллаһ Тәгалән син китә дә алмыйсың. И кеше күзенә карап ятканчы менә, Ленар миңа калса ул сизмәде дә үлемен. Ул бит барса да шундый үз өендә, мин янымда булдым. Ул кайдыр юлда булмады, кайдыр анда
руль артында булмады. Шуңа күрә бу тоже зур бәхет. Бу тоже зур бәхет. Һәм мондый үлемне әле заслужить надо. Миңа бер апа әйтте. Менә ой-ай ди, бәхетле ди, андый үлемне әле ди, надо заслужить ди. Чынлап та шулай. Без әкиятте яшәмибез, без бөтенебез үләчәкбез, әйтәбез соңга. Син әйтәсең, психологлар әйтә. Иң мөһиме, менә бәлки безнең караучылар бардыр, чөнки бихисап күп хатлар килде шундый ук хатын-кызлардан. Менә шундый ук кайгы кичергән. Алар бик күп. Һәм ничек кичерәсез сез Айгөл? Менә мин шулай дип, миңа бик күп, нинди генә тарихлар язмадылар миңа. И менә бәлки безнең хәзердә шундый караучылар бардыр. Мин сезгә шуны гына әйтәсем килә. Кайчан менә шундый вакытларыгыз була, име? Күңел тула. Эшлисе килми бер нәрсәдә, яшисе килми. Сагынган чаклар, юксынган чаклар. Беренчедән дуга укырга кирәк. Дугалар бик каты коткара. Икенчедән берәр нәрсә белән шөгыльләнергә кирәк. Алыгыз, идән җыуыгыз, белмим, янда иләр җыштырыгыз, чыгып китегез, кибеткә чыгып китегез, берәр нәрсә эшләгез, шөгыльләнегез берәр нәрсә белән. Чөнки бары тик эш коткара. Һәм инде менә үз-үзеңә бикләнмәү, кеше белән аралашу. Сезнең тормышта шулай ук сәяхәтләр бик күп урын алып тора инде. Аллага шөкер. Иптәшегез киткәннән соң сез әле балаларыгыз белән үзегез бергә барып күреп өлгермәгән урынга барасыз. Менә шул сәяхәтләр, аларның рәхәтлеге, матурлыгы, аларныга ничек барып җитәргә, менә шул матурлыкны ничек күрә белергә, бәлки кемдер, чөнки мин бик еш ишетәм фикерне, шул кадәр акча туздырып шунда барганчы, шуны алып куйсаң дигән. Булай итсәң, булай итсәң. Менә сез күп үткән, ул елны күп үткән кеше буларак сөйләгез әле. Бәлки кемнеңдер фикерен үзгәртерсез. Кемнеңдер фикерен мин вряд ли үзгәртермен, чөнки кеше барыбер үзенчә эшли бит инде. Барыбер кемгә ничек уңайлы шулай яши, кемгә ничек кирәк шулай тәм таба. Чөнки мин дә синең кебек ишеткән бар. Нәрсә бар ул чит илләргә, анда яшәгәнче, безнең Казаныбызда матур бит инде, менә чык, авылга кайтып, анда матур. Беләсезме, менә монда бит чагыштыру бармый. Син бит чагыштыру өчен бармыйсың сәяхәткә. Әлбәттә, мәсәлән, мин үземнең Казанымны, мин 22 илдә булган кеше. Һәм һәрбер илдән кайткан сайын, мин һәрвакыт әйтәм, үз Казанымнан аермасын Аллаһ Тәгалә. Минем Казанымнан да матуррак дөнья юк. Ләкин син бит аның өчен бармыйсың. Син үзеңнең ул мировоззрение дип атала, беләсеңме? Менә һәрбер сәяхәт белән кеше үсә. Үсә. Ул калмый шул уровньда, ул үсә. Бу синең үсешең. Һәм или син каласың шул уровньда, әйе, син яшисең, бик матур, анда зур фатирда, яисә өйдә, әйе, бик яхшы машинада йөрисең, әйе, синең яхшы затлы киемнәрең, ләкин синең мышлениең кала шул әйберләр уровненда кала ул, беләсеңме? Ә менә сәяхәт это эмоции. Менә кешенең, мәсәлән, менә бүгенге очрашудан соң, бүгенге очрашу башланды эмоциядан. Сез миңа чәчәк бирдегез. Это эмоция. Ул минем күңелдә сразу кирип калды. Мин эмоция белән, шул эмоция белән ия кайтачакмын. Мәсәлән, шул ук сәяхәттән, име? Без кайтабыз беренчедән, кеше гел бер атмосферада булганда, ул мораль яктан үз-үзен итә, баса. Кешегә бары бер обстановканы үзгәртергә кирәк. Бу бер. Икенчедән, тагын бер тапкыр әйтәм, һәрбер сәяхәт ул кешене үстерә. Син икенче кайтасың. Менә мин һәрбер сәяхәттән икенче кайтам. Өченчедән, мин гомумән сәяхәттән сәяхәткә яши торган кеше. Менә без инде Линар белән ул яктан бик тәңгәл килгән идек. Чөнки безнең өчен ничектер
теге біз саяхатқа туздырған ақшаларға күптер енді әлі енді йортлар төсей алыр едік, әлі нәрселер алып бітірген болар едік. Ләкин біздің үшін ол мөһим түгел иде. Біздің Аллаға шүкір былай да, үйлер де бар, машина да бар иде, барысы да бар иде, ләкин артық кирәкмәйде. Менә без сәяхәт өчен яшәдек. Һәм бик күп планнар иде безнең, тагын барып кайтырга, тегендә, монда дип, биме. Һәм мин хәзер бик сөйнәм, что без өлгердек, что без аны туқта менә башта моны алыйк, аннан соң барырбыз әле. Тормышты. Без белмибез кайчан ул өзелә. Бит менә хәзер, мәсәлән, шул ук Линарның бик күп әйберләре калды, әйме. Килмәгән килеш хәтта, шкафта ята. Кемгә кирәк ул? Кемгә кирәк? Мин, мәсәлән, хәзер кич һайын сакланган фотографияларны, сакланган язмаларны карап утырам. Бар нәрсә искә алырлык. Әйберләр түгел, эмоциялар. Мин хәзер гомумән әллә нинди планнар кырып яши торган кеше түгел. Мин хәзер яшим бүген һәм хәзер. Чөнки мин беләм, что любой вакытта һәм бу ситуация инде мине тулаем үзгәртте, һәм мин яшәмим менә. Ой, там 5 елдан соң бу булыр, 2 елдан соң бу булыр, тукта менә моның өчен откладывать итим әле, бу акчаны моның өчен юк. Менә минем бар икән акча, мин алам да путевка и китәм. Минем бар бүген, шул ук, например, минем барасым килә икән, минем аласым килә икән бу әйберне, или кызымның, или улымның. Алабыз, һәм аласың, һәм хәзер киясең. Шкафта эленеп тормый. Бәйрәм көтеп ятмы? Юк, хәзер киясең. Шуңа күрә мин хәзер акчаның ничектер акча гына булып тора. Акча гына булып тора ул минем өчен. Шуңа күрә инде бу, наверное, бу кешене бәхетле итә торган уйда бит инде. Һәм ул бит инде мин гел шундый булмаганмын, наверное, мин менә тормыш барган сайын, ул һәрбер нәрсә бит инде тормыш барган сайын үзгәрә. Әйтәләр бит, акыл, мудрость керә, аны юкка гына әйтмиләр. Но мин үкенмим менә, безнең менә хәзер инде артка борылып караса, әгәр дә миңа шундый сорау бирсәләр, син берәр нәрсә үзгәртер идеңме тормышыңда? Мин әйтергән 100% бер нәрсә үзгәртмәс идем. Мин бүгенге көндә Лилия үзем турында әйтәм, мин бик бәхетле кеше һәм Аллага шөкер, мин нәрсә теләдем бу тормышта. Минем барысы да килеп торды, булды һәм бар. Һәм кем белгән инде нәрсә, озак яшәргә язсын әлбәттә, ләкин менә мәсәлән бүген үк мин китеп барсам, вдруг кинәт мин бәхетле кеше булып китәчәкмен. Беләсеңме? Минем бер нинди үкенеч юк. Аллага шөкер. Но бик сирәк хатын-кыз шулай әйтә ала үзе турында. Сез килешәсезме? Белмим, хатын-кызлар белмим, беләсезме? Мин һәрбер хатын-кызга шундый теләктә булыр идем, ләкин ул бит әле, беләсезме, ул бит әле хатын-кызның үзеннән дә тора. Это работа, опять-таки, кире кайтабыз. Бу үз өстендә эшләү? Бу үз өстендә эшләү һәм менә монда. Вот барсы да моннан килә. Пока без менә моны үзгәртмибез. Мәсәлән, мин дә шулай бит утыралам, җылап утыралам. Нинди мин бәхетсез, менә әтиәнем дә шулай итә китеп барды, ирем дә шулай, менә за что мне это, тегелей, былай дип, как я сейчас буду жить дип. Мин дә шулай могу. Миңа кирәкме? Миңа ул кирәкме? Мин иң беренче сорау бирәм, юк, балалардан да түгел. Менә үзең әйтмешли психологлар өйрәтәләр бит хәзер, үзеңне яратырга кирәк иң беренче. Үзеңне яратсаң, все будет вокруг. Балалар да яратыр, калганнар да яратыр, барсы да үз урынына торачак. Менә безне кызганычка каршы, инде безнең дәваниләрне, инде аларны тем более үзебезне яратырга өйрәтмәделәр бит инде. Ул эгоизм булып санала. Ул эгоизм булып санала. Ничә инде син үзеңне яратасың? Син теләсә кемне яратырга тиеш түгел, только үзеңне түгел. Менә бу үзеңне яратырга өйрәнү кашан килде сезгә? Кашан көтергә аны? Аны көтәргә кирәкми. Аны прямо кечкенәдән үк өйрәтергә кирәк, һәм менә балаларны шулай үстерергә кирәк. Без бит мин бик соң килдем улай бергә. Менә хәзер бит дөньялар үзгәрә, хәзер бөтен әйбер үзгәрә. Без аны аңлый башладык, Аллага шөкер, балаларыбызны шулай өйрәтик, онукларыбызны шулай өйрәтик, һәм әйтергә кирәк, үзеңне ярату ул начар әйбер түгел. Ато безне бит шулай өйрәттеләр. Син әйтмешли. Эгоистка үзен генә ярата.
Алай булырга тиеш түгел. Һәм инде менә шуңа күрә мин үземә сорау бирдем. Ә миңа кирәкме ул? Менә шулай утыру. Что это даст? Беренчедән, Линар теләр идеме минем шулай утыруымны? Һәм әлбәттә шуннан китә инде цепочка. Балалар да теләмәс иде, якыннар да теләмәс иде. Һәм мин кулымнан килгәнчә хәзер просто эшләргә тиеш. Күбрәк менә нәрсә мин эшли алам, шуны эшләргә тиеш. Шул. Ләкин төрле кеше төрлечә кабул итте. Сезгә дә бик укып карыйм да кискен хатлар язучылар да булды. Хәтта мин шундый моментларда да шундый кешеләр бар бит, диме? Ну, уйлап куясың. Опять-таки, башта инде мин бит инде шундый кеше. Әлбәттә, минем реакциям, иң беренче реакция ул защита. Ул һәрбер кеше шулай. Ул теге язалар да кайбер кешеләр не обращай внимания. Әгәр дә сиңа кагылышлы булачак, бик әйтү җиңел. Да, әйтү генә җиңел, башкаларга әйтү җиңел, не обращай внимания. Ләкин сиңа кагылсалар, бер дә внимание обращать итмичә булмый. Особенно кайчан синең якыннарыңа кагылалар. Менә ансы инде бөтенләй минем өчен мин лев буларак, мин арыслан, уни буенча мин инде сразу якыннарыма кагылсалар, инде минем өчен это вообще табу. Һәм инде менә шундыйлар да булды, әлбәттә, ләкин инде аннары соң мин инде бик тиз суынам, кызып китәм һәм суынам тиз. Суынгач инде мин үземчә уйлыйм, ну бу бит бәхетсез кеше. Аны бит беләсең, менә начар сүзне аны бары тик бәхетсез кеше яза. Чөнки бәхетле кешенең аның гомумән аны язырга вакыты да юк. Диме? Ул аны язып та тормый. Ул аны карап та тормый. Яза башлагач генә уйларга кирәк бит. Ул аны карап та тормый. Мин социаль шелтәрләргә кергәндә дәйме минем өчен иң мөһиме кешене туган көн белән или берәр инде күңелле вакыйга белән онытмаска. Котларга, күрми калмаска. Менә минем өчен вот валлахи әйтәм, минем өчен ну үпкәлиләр бит күбесе белән, син мине котламадың да теге масаеп китәсең тегесе бусы. Ул менә хәзер ну теге яшь тә бара бит инде бөтенесен вообще теге истә калдырылып та түгел, туганнарны хәтта онытасың. Мин только шуны әйтәм, карап чыгыйм әле, кемнең туган көне тизрәк вот шуны гына язырга, өлгерергә. Какой анда начар сүзләр язып ятыра, аңа вакыт та юк, аның ну чынлап вакыт юк хәзер. И вот син әйтәсең, вот нишлисез? Менә минем өчен көн башлана, ул бетеп тә китә. Атна ничектер белмим, менә хәзер миңа просто вакыт җитми. Әле бер көнне үземә сорау бир, минем кичкенә балаларым да юк. Мин теге 8-дән 6-га хәтле бара торган эшкә йөрмим бит инде. Нишләп минем вакытым юк? Гастрольләргә дә йөрмим мин. Нишләп кая китә ул минем вакыт? Ну менә вот ул юк. Димәк, дөрес юлдасыз, дөрес бүләсез вакытыгызны. Ну менә вот Аллага шөкер, да, мин занятой кеше шулай булырга язсын. Сәламәтлек главное, кохшамасын менә шул эшләрне башкарырга. Менә хәзер бит инде сезне ярый путешественник дип тә әйтеп булаймы? Паспортта 22 ил бар име? Хәзер җәй җитте. Җәй паспорт инде уже. Җәйгә яллар җитте. Кешеләр уйлыйдыр кая барырга, нәрсә эшләргә. Менә әз генә лайфхак, хәзер бит инде модага керде шундай. Үзеңезләргәме бөтенесен туроператорга гына барырга, менә әз генә киңәшләр, бик зур сәяхәтләр узган кеше буларак. Аның төрле ысуллары бар. Беренчедән сез үзегезгә сорау бирәсез. Сезгә нинди ял кирәк? Әгәр дә сез актив кеше, сез яратасыз карарга, йөрергә, сезгә кирәк экскурсиялар тегесе бусы, әлбәттә бу бер ысул. Әгәр дә сез ялкау кеше, сезгә кирәк бары тик менә сезне бер кеше тимәсен, диңгез, кызынып яту, ашау, все включено. Бу икенче ысул. Һәм бар комбинированы өченче ысул. Кайчан син, мәсәлән, 2 көн тюлень, 3нче көн экскурсиягә барып кайтасың. Мәсәлән, анда 5-6 көн опять тюлень, аннары тагын. Мин менә шундый ысулны яратам. Миңа комбо. Миңа комбинированный берләрне яратам мин. Тегеләй дә булай да булсын миңа. Шуңа бер баргач хочется теге бөтен әйберне бит инде тотып карарга. Шуңа күрә инде шуны сайлап алдык, мәсәлән, менә сайлап алдык без комбаны. Хәзер сайларга кирәк илне. Кая барып була? Менә шушы комбоны керткән илләр, нинди илләр бар? Беренчедән сез үзегезгә менә шул илләрне тизеп куясыз, нинди илләрне тизтеләр идегез. Опять-таки шунда шикләр куймагыз. Бу минем өчен бу ерак или анда кыйммәт. Бер нинди шикләр куймагыз, список язып куйгыз.
списоктан башлагыз. Опять-таки, хыяллар тормышка аша, кисәргә кирәкми аларны. Австралиягә телисез икән, Австралияның инде итеп язып куегыз. Анда любой илләрне тизеп куйдыгыз хәзер, ярар. Беләсезме, менә ул мозг ничек эшли? Кайчан син аңа максат бирәсең? Кайчан син аңа максат бирмисең, ул эшләми. Ул күрми менә ул шушы максатны. Ул белә, что сез нәрсәдер телисез. Нәрсә телисез, ул аңламый. Ял итәргә телим. Конкретно нәрсә? То есть нинди цифра, ул нинди ил, шушы цифрага ничек нәрсәләр эшләргә кирәк. Беләсезме? И кайчан сез менә шушыны куясыз, план име, менә теге планка. И сез и мозг он уже автоматически эшли башлый. Шул максатка ул сезгә үзегезгә ниләр бирә. Посыллар так, Лилия, син бүген тор, син менә шуны эшлә, монда тегеләй, булай дип ул үзе посыл бирә, менә шулай. Список төзедегез, Хәзер инде сайлыйсыз, мәсәлән, анда карыйсыз, ничә сагать эшләргә кирәк. Адам, мәсәлән, бу 13 сагать Мексика, мәсәлән, 13 сагать эшләргә кирәк. Юк, мин 13 сагать эшлә алмыйм. Всё, Мексика выбывает. Пока мин моңа әзер түгел. И, мәсәлән, и вот по всем позициям шулай проходитесь. Беләсезме? И сез сайлыйсыз, мәсәлән, безнең бит инде ничек Төркиягә. Кайберәүләр өчен бары тик Төркия бар бу дөньяда. Алар шул Төркиягә ел сайын йөриләр, башка бер нәрсә кирәк бит аларга. Ну, Египет булырга тагын мөмкин, диме? Әлбәттә, кичкенә балалар булганда, анда ерак китеп булмый, чынлап та менә ул теге все включено, all inclusive дигән әйбер бар бит инде кичкенә балалар белән барганда, ул иң уңай. Чөнки син сайламыйсың кухняна име, монда бөтен нәрсә кергән, син бер нәрсә турында уйламыйсың, балалар да присмотрым бит инде име. Ләкин all inclusiveka кергән илләр бездә шулай күп бит. Төркиядән кала да бар күп илләр. Шуңа күрә сез аларны шулай ук язып куегыз списогыгызга. Алар бит кыйммәтрәк Төркиядән. Булсын. Барыбер списокка тезеп куйсыз, ул хыял булып тора бит, сез аның турында уйлыйсыз, барыбер кайчан булса да ул тормышка аша. Шуннан соң хәзер мин башта ничек эшлим? Мин турфирмага иткәнче, обращаться иткәнче мин башта карыйм үзем. То есть, мәсәлән, самостоятельно мин барсам, күп меңә төшә бу миңа. Хәзер бит бөтен нәрсә бар интернетта. Җыясыз Google в помощь дигәндә, җыясыз анда авиаперелет. Ничә сумга төшә. Гостиницага керәсез, забейте, с такого-то по такой-то. Ничә сумга төшә. Описание гостиниц, отзывлар. Ну, әлбәттә, бу бик күп вакытны сарыф итә торган нәрсә. Чөнки менә безнең бөтен сәяхәтләрне мин от иде продумал. Минем өстендә иде ул. Шуңа күрә мин от иде, экскурсияларны ничек, кайсы телдә яшибез, ничек барабыз, поездка от иде, это все менә минем өстендә иде. Ну, миңа шыйла улай бер, мин яратам белән шөгыльләнергә, с удовольствием эшлим мин аны. Шуңа менә сез аны карыйсыз, име? Чагыштырасыз, мәсәлән, отельләрне, отзывларны укырга кирәк. Һәм отзывларлар тоже була төрле, чөнки була отзывлар купленные отзывы, име сатып алынган, махсус язылган, сез аларны карыйсыз даталар аша. Мәсәлән, бер датада 10 яхшы отзыв язылган икән, бу уже түләнгән отзывлар бу күренеп тора. Әгәр дә мәсәлән яхшы отзыв бүген язылган 2 айлык, ярты еллык, сез карыйсыз, име, и нинди аккаунтлардан, төрле аккаунтлар, аларны бөтенсен күзәтеп торырга кирәк инде. И шуннан соң карыйсыз по звездалар буенча, менә отзывлар буенча, мәсәлән, анда по шкале карыйсыз инде, шкала буенча, мәсәлән, чистота буенча ничә, име анда. И опять-таки сезнең таләпләр. Мәсәлән, сезнең өчен чисталык иң мөһим булса, сез аны карыйсыз. Расположение иң мөһим булса, аны карыйсыз, име? Анда җыештыру бүлмәсе или ашау, мәсәлән, сезнең өчен, име? Бар ниләрен дә шкалаларын карыйсыз. Үзеңә нәрсә кирәк, шуңа игътибар итәсез, име? Ләкин шуны әйтәсем килә, менә шушы отзывларга да тоже бик игътибар итмәгез, чөнки бик күп бар менә туры килми. Мәсәлән, менә безнең ничә тапкыр шулай сәяхәт булды. Отзывларда шундый начар язалар. Без мин карам инде описание буенча миңа ашый, без барабыз, ничектер эчке сиземлек менән ничектер алдамады, моңарчы Аллага шөкер. И шундый шәп булып чыга, чөнки кешегә бит һәрбер кешенең үзенең таләпләре бар, име? Һәрбер кешегә ярап булмый. Мәсәлән, сиңа бу кресло уңай булырга мөмкин, кайбер кешегә ой нинди бу кресло уңайсыз булырга мөмкин. Шулай ук шәшкәләр һәм башка әйбергә, бөтен әйбергә кагыла ул әйбер, име? Мәсәлән, менә мин хәтерлим, беренче тапкыр без Мексикага барганда балалар белән дүртебез бардык, име, гаилә белән. Шикарный отель иде, шикарный. Безгә просто повезло. Это был горящий тур, име, и без бардык.
Ну, бізге шыннап тұрып повезло. 5 йылдызлы отель Мексикада еді, ме? Біз бардығанда бірінші тапқыр балалар кішкене еді әлі. И бүтін нәрсе шикарный еді. Қайтқанда берелер шундай нәрсе бит инде тегіп язасың по 5 балл опросник. И язасың там. Біз инде бүтін жерде 5лер қойып шықтық инде. Бізге вообще бүтін ебішады. Біздің янда баралар кішілер. Ну, мында бірлі қоям, ну, мындай. Ну, білесің, вот опять-таки, шуннан сен вывод яса, шулық отзывларға, особо шанырға шулай ук ярамай. Вот. Көңілні тыңлап. Көңілні тыңлап, анан соң, әлбәттә, оқы, описанияларны, нені, қазір, знаешь, бек оңайлы мына кіресің, и хәтта онлайнда сен отель ішінде ере аласың. Сен анда басасың, и сен 3D режимында сен қорап шығасың, хәтта отельдан шыққанда урам яғында нәрселер бар. Хәтта шуны көре аласың. Сайладың, яқшы, ха сен яздың, мәсәлән, самостоятельно барсаң, күп нишеге төшәсің. Һәм дальше уже шалтыратасың турфирмаға. Әйтәсің, санап беріңіз әлі меңа, пожалуйста, менә шундай илне, шундай отельне. Сеңа санап берә, һәм сен чагыштырасың. Һәм күп очракта әйтергә кирәк, самостоятельно бару кыйммәткә төшә. Мустақил барғанда. Чөнки, білесің нәрседен тора ул? Авиаперелет. Хәзер авиаперелетлар бик кыйммәтләнде. Хәзер заманалар үзгәрде. Ситуацияга карап бит инде, хәзер төрлечә шабыз бит инде. Һәм син бу очракта ниләр турфирмалар алганда, алар чартер белән чалар. Шуңа күрә аларның арзанрак. Менә шул якларны да кара. Нәрсә турында хыялланасыз хәзер? Аңлашыла бүгінгі күн белән яшисез, ләкин хатын кызның барыбер бит инде аның бар үзегенә белгән, хыялланган. Ну, хыяллар вообще сен дөрес сорау бирдең, ни өчен дисәң, чөнки кеше хыялланып яшәргә тиеш. Хыяллар булмаса, опять-таки, шул кире безнең заманага кайтыйк. Безне бит, хыялланасың. Нәрсә турында хыялланасың инде сен? Тип Жиргә утыр. Жиргә утыр инде бу инде булмас әйбер бит инде. Теге хәтта хыялларда да безне кистеләр. Ә бит кем әйтмешли, кто мне запретит мечтать? Ни өчен әле мин хыялланмаска тиеш? Менә мин хыялланам, бәлки анда, белмим, анда космоска чарга, да? Мин үзем турында әйтмим, гомумән. Ну и что? Хыялларга мечтать не вредно, не запрещено. Шуңа күрә менә хыялланырга кирәк һәрбер кешегә. Мин хыялланам, хыялларым турында кычкырып әйтмим, чөнки ул хыяллар алар шыпыртына Аллаһ Тәгалә белән генә сөйләшә торган әйберләр. Шул хыяллар бары тик Лилия шуны әйтәсем килә. Менә безгә язган, калган гомерне матур итеп яшәп калырга. Матур итеп. Талашмыйча, ызгышмыйча, нәрсәдер бүлешмичә, канәгать булып, адекват булып, тынычлыкта, дөньялар тыныч булсын, иң мөһиме. Иң мөһиме шул. Менә ансында бит инде Аллаһ Тәгалә бирә безгә күрсәтер өчен, гыйбрәт өчен. Бөтен әйберне гыйбрәт өчен бирә. Вот. Шуңа күрә бирешмәскә инде. Теге ак точкага алда карыйбыз да, и алга атлыйбыз. Бик кызыклы хатын-кызсыз. Гомумән минем өчен дә, тамашачылар өчен дә шулайдыр. Бик позитив, бик адекват. Тормышка менә реаль күзлектән карап, шул ук вакытта матурлыгын, хыялыйлыгын югалтмаган һәм бу шулай дәвам итсен дә, бер бирешмәгез, барысы да яхшы булсын. Чөнки сезне бик яратып күзәтүче тамашачы бар, без бар. Шуңа күрә мин идеаль түгел, минем тискәре якларымда бик күп бар. Һәр хатын-кызда тагы 10 хатын-кыз яши бит әле. Беләсем белгән кадәр тыелса да, бәхетле дәвамы булырга насыйп итсен әле сезгә. Ходай шундый бәхетләрне күрергә, ярдәмләшеп яшәргә насыйп булсын балаларыгызга да. Һәм бармы тагын ниндер теләкләрегез, менә тамашачыга әйтеп калдырырга теләгән бар, телевизор караучыларга бәлкиндер киңәш булып яңгыраган? Юк, киңәш мин бүген киңәшләр бик күп бирдем ахырсы инде, ләкин әйтәләр бит инде, күпме киңәш бирсәң дә, кеше үз юлы белән атлап, бары тик үз хаталарын ясап, үз ниндидер ничек кирәкми, менә үз опытым, үз тәҗрибә белән генә аңлыйм. Килә акыл. Шуңа күрә мин шуны әйтәсем килә. Мине белгәннәргә һәм белмәгәннәргә, дусларга, туганнарга, менә сезнең бит инде тапшыруны бик күп кеше карыймы?
Әгәр дә кайчан булса да, бәлки ниндидер сүз белән, бәлки ниндидер, теге әйтәләр бит, белер-белмәс, бәлки ниндидер ялгышлык җибәреп, бәлки ничектер зыяным тисә, я авыр сүз әйткәнем булса, зинһар гафу итегез. Һәм ашу тотмагыз миңа. Чөнки гомер шундый тиз үтә. Исән чакта дус булыйк, исән чакта аралашыйк. Үземә килгәндә мин беркемгә дә ашу тотмыйм. Мин вообще тиз тыныса торган кеше. Мин могу и турыдан бәреп әйтә торган кеше. Шунсы, конечно, кайвакыт мине нитә инде? Подводит әйе. Ну, шул ук яктан сез миннән теге ниндидер этлек көтмәгез. Мин турыдан бәреп әйтә торган кеше. Вот, шуңа күрә матур яшик. Һәрбер безгә нәрсә бүләсе, име? Шуның хәтле җир шары күп. Хәзер бит инде шуның хәтле әйбер күп. Шуның хәтле без вообще җмакта яшибез хәзер. Кадерен генә белмибез. Әйме, кибеткә керәбез. Бөтен нәрсә бар. Ой, сайланып йөрибез. Бунысын теләмим, бунысын теләмим. Шкафны ачабыз. Нәрсә кияргә, бөтен нәрсә бар, киясе килмәйме? Иребезнең, хатыннарыбызның, балаларыбызның уже теге ияләштек, бар. Кадерен белмибез. Шуңа күрә менә хәзер бу ковидлар, менә бу сугыш безгә гыйбрәт булып барып, һәрберебезгә сабак булып, киләчәктә инде матур тормышларда, тыныч тормышларда бәхетле һәм һәрбер сынауны тиешле дәрәҗәдә үтеп, матур итеп яшәп калыйк. Бик зур рәхмәт. Вакытыгыз юк та, вакыт тауып килеп җитүегез өчен, бүгенге позитив әңгәмә өчен, бүгенге әйдәгез сау булыгыз. Рәхмәт. Бүген бездә кунакта Татарстанның атказанган артисты, гаҗәеп хатын-кыз Айгөл Бариева булды. Мин исә сезнең белән бер атнага сау булашам. Исән-имин булыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.